أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Allahu subhanahu wa ta'alaga barcha hamd sanalarimiz, maqtovlarimiz bo'la ko'rsin muhtaram qardoshlar. Alloh taolo bizni yo'qdan bor etib, bizni rizqlantiruvchi, bizga Alloh taolo shu turmushlarimizda rahmati bilan ko'ngillarimizga iymon nuri soluvchi, ham o'zining rahmati bilan gunohlarimizni kechiruvchi, o'zining rahmati bilan bizni jannatlarga kirituvchi. Alloh taolaning rahmati bo'lgan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga yurak turlarimizdan chiqqan salovat sharifalarimiz irisha ko'rsin. Alloh taolaga hamaning rasulina Alloh taolo ko'nglimizda endi muhabbat, yaratuv, seyu sola ko'rsin. Muhtaram qardoshlar, Alloh taolo bizga buni shunday sinovlar berdi, alhamdulillah. Issiq kunlar keldi, shulay bit. Issiq kunlarni kimdir kutgandir, qizanасы kelgandir, kishining shulay bit suv qiynasi kelgandir. Bugungi kunda kishi qizg'anishga qarshi biroz shunday o'z manfaati bilan o'ylaydi deb aytdik. Chunki kishi hozir yerdan yiroq bo'lgach, bu issilikning narsa bilan yanaganin ul anglamay. Issiq bo'lu sababli ko'pkina hujumlar, ko'pkina bizning hozir pishanlar hatto yandilar. Bek ko'p o'ng'ish yo'qoldi. Endi buni kimlar silashib turamiz. Shu agrariyalar bilan deb aytdik, endi fermerlar bilan allar endi boshlarini tutganlar narsa bo'lur, bu yil deb turalar. Шуңа күрә иншалла Аллаһ Тәгалә инде безне ризыксыз калдыра күрмәсен. Бу да үзенә күрә бер сынау, мөхтәрәм кардәшләр. Безнең тиреләвебез шулай бит, ул бер нәрсә, әмма инде ризык булмаса, бу башка бер зур авыр сынау булып санала. Мөхтәрәм кардәшләр, шулай да бүген сөйләп китәсе сүз булыр, иншаллах. Бер гынах турында, ул да булса гайбәт. Гайбәт дигән гынах турында. Biz аны гел искә төшереп, гел яңартып торырга тиешбез. Шушы белемебезне, шушы гынах турындагы булган белемне ни өчен дигәндә, гел кеше бер үк хаталарны кабатлый. Яши дә оныта, яши дә оныта, шулай бит, гел бер үк хаталарны кабатлый. Ничә йөз еллар, ничә мең еллар кеше яңа хата, яңа гынах уйлап чыгарганы юк. Шуңа күрә дә кабатлап туру, искә төшереп туру бик кирәк, чөнки без кай вакытта онытылып китәбез. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә, безнең килгән шушы күргән сынауларыбыз бөтенесе гамәлләребезгә күрә ди. Хаватырышның мондый булуы да ул безнең гынахларыбызга күрә, мөхтәрәм кардәшләр. Хәзер теге әйтәләр, климат үзгәрә диләр. Климатты ул булай гына үзгәрми. Ул кешегә бәйле. Кешенең эшләгән эшенә бәйле. Климат үзгәрә, без теге углекисле газ чыгарганга күрә түгел, күп сулаганга яки сыерлар күп усырганга түгел. Сез сәерсенмәгез, шулай диләр экологлар. Бу җир йөзендә иң күп углекисле газны сыер бүлеп чыгара икән. Сыерлар усыралар. Ашылар да усыралар. Шуңа күрә алар гаепле икән парниковый эффектта. Шулай диләр. Ул бик теге җитди тикшеренүләр, өйрәнүләр шулай бит. Ләкин шушы табигать шартларының үзгәрүендә әлбәттә кешенең кылган гамәлләре бар. Һәм аның белән бик тыгыз бәйле. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Мин күбесен гафу итәм" ди. Әле гафу итә торып та кешеләрне, аның калган гынахлары җитә, шушы безнең табигатьне үзгәртергә, тирә-ягыбызны үзгәртергә. Мөхтәрәм кардәшләр, инде ничек үзгәрәсең? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, әгәр кеше закат түләмәсә, гашр түләмәсә, иссе булыр ди. Яңгыр булмас ди. Бу шулай ук димәк, закат, гашр хаватырышы белән бәйле. Шулай ук бәйле, мөхтәрәм кардәшләр, мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, азан булган җирдә каты салкыннар булмас ди. Димәк, азан әйтелсә, шулай бит манаралардан, мәчетләрдән хаватырышы, табигать шартлары үзгәрә. Димәк, кешенең гамәлләре белән тыгыз бәйле бу хаватырышлар. Шуңа күрә нәрсә эшлибез? Үзебезнең гамәлләргә шундук игътибар итәргә кирәк. Гадәттә кешеләр менә шушында иссе булса, каты яңгыр яуса, җил давыл чыкса, элек кешеләр гыйбадәткә ягылганнар. Шундый хәл була, Мәккә, Мәдинәдән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кыямәт көне алтыннан ут чыгар ди. Шушы ут ул Мәдинәдә чыгачак, еракта күренәчәк ди, ул ут ди. Аның турында әле без сөйләшербез, иншалла. Бу нинди ут икәне шулай ук сөйләшербез. Яктырта,
якты була шушы ут, ул инде вулкан лавасы булды микән, нәрсә булды әлегә теге мәгълүматлар юк. Җир астыннан шундый чыккан ут ул. Һәм кешеләр шушы ут чыкканнан соң бөтенесе гыйбадәткә егылалар. Мәчеткә йөгерәләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям мәчетенә. Мәдинәнең башлыгы бик гөнаһлы кеше була, кешеләрне җәберли торган була, җәберләүдән туктый, аларга акчаларын кайтара, налогларны киметә, ягъни үзгәрә. Шушы хәлдә дип әйтик инде. Менә без дә мөхтәрәм кардәшләр, шушындый үзгәрешләр күргәндә, табигатьтә уйланырга һәм үзгәрергә кирәк. Күбрәк гыйбадәт кылырга, күбрәк тәүбә итәргә гөнаһлардан. Бездә эссе көн булса, шулай бит пляж тула шәра кызлар белән. О, Аллага шөкер, эссе диләр, шулай бит инде. Су кыйнап була. Су кыйнап була диләр. Эссе булгач, төннәрдә җылы булгач, кафелар тулы була. Кешеләр бәйрәм итәләр, ял итәләр, рәхәтләнәләр. Менә кызганычка каршы бүген кеше шулай уйлый, элек кебек түгел. Элек кеше гыйбадәткә, дингә егылган, гөнаһларына тәүбә иткән, әгәр дә шушындый бер гайре табигый хәлләр килеп чыкса. Әйткәнебезчә, бүген киләчәк китәсе сүзебез иншалла булыр шушы гыйбадәт турында. Ни өчен дигәндә, гыйбадәт бик җиңел гөнаһ, ул тел белән эшләнә, киченергә кирәкми, утырып торган җирдән шулай бит эшләнә торган эш гөнаһ ул. Зина кылыр өчен тырышырга кирәк. Шулай бит. Аракы эчәр өчен тырышырга кирәк. Барыбер. Урлыйм дисәң тырышырга кирәк, план кырырга, барып урларга кирәк. Әмма гыйбадәт сөйләү бик җиңел гөнаһ. Мәчеттә утырган җирдән шулай бит инде бер-ике сүз әйтеп куйдың, бетте, гыйбадәткә кирип китәсең. Нәрсә соң ул гыйбадәт? Гыйбадәт әл-гыйбә дип атала. Бу гарәп теленә алганда инде габа ягыбу юкка чыгу дигән мәгънәдә ул. Юкка чыккан әйбер. Нәрсә юкка чыккан әйбер? Бер кеше булмаганда аның турында сүз сөйләү гыйбадәт дип атала. Шуңа күрә ул булмаганда, ул юкка чыкканда аның турында сөйләгән сүз ул гыйбадәт дип атала. Шуңа күрә ул әл-гыйбә, гыйбә дип гарәп телендә. Татар телендә гыйбадәт диелә, гарәп сүзе инде ул. Димәк, аңлашыла ки, кеше синең янда булмаганда аның турында нәрсәдер сөйләү. Бу гыйбадәткә керә. Без кеше турында сөйлибезме? Ул безнең янда булмаганда. 100% шулай бит, ничек сөйләмисең инде? Нәрсә турында сөйләшергә инде тагын? Аның турында сөйләшмичә. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, бу бик җиңел гөнаһ һәм күп кылына торган гөнаһ. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я аyyuhalladhina amanu ijtanibu kaseeran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni ith. Иман китерүчеләр, күп уйлаудан сакланыгыз, кайбер уйлаулар гөнаһ ди. Нинди уйлау? Фараз. Мәсәлән, күршең машина ала. Син инде белмисең бит, нинди акчага алган ул аны шулай бит. Аның машинасымы ул? Ансын да белмисең әле син аның. Син шундук уйлыйсың. Машина алган. Акчасы кая моның? Зарплатасы моның 25 мең, акчаны җыя алмый бу. Каяндыр урлаган бу. Шулай бит инде. Тегеләй булай. Менә шундый уйлаулар, фаразлар Аллаһ Тәгалә әйтә гөнаһ ди. Бу уйлау, бу фараз булып санала, кешенең башка кеше турында начар уйлата. Булай уйларга ярамый. Кеше турында гел яхшы уйларга кирәк. Хәтта начарлык күрсәң дә яхшы уйларга кирәк. Бу безнең инде мөселман кешесенең бер сыйфаты. Начар кеше башка кеше турында начар уйлый. Яхшы кеше башка кеше турында яхшы уйлый. Бу синнән тора. Синең күңел чисталыгыңнан тора. Әгәр син яхшы булсаң, яхшы уйлыйсың. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла таҗассасу". Бер-берегезнең гаипләрен эзләп йөрмәгез. Шпион бул. Тикшереп артыннан. Кая китте, кая барды, нәрсә эшли икән, кем белән икән бу дип, болай эшләмәгез ди. "Ва ла ягътаб бa'dukum ba'da". Һәм бер-берегезнең гайбәтен сатмагыз ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Бер-берегез турында гайбәт сөйләмәгез. Ни өчен? "Аюхиббу ахадуkum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu". Сезнең ди берәрегез үлгән кешенең итен ашарга яратырсызмы ди? Гайбәт сөйләү менә шушы үлгән кешенең итен ашау белән бер ул ди. Үлгән кешенең итен ашау белән бер. Әле бүген иртә белән мәче аяк астында йөри, иттем яратыйм әле мәчене. Яратам. Менә шушы мәчене яраткан вакытта рәхәт. Сиңа рәхәт, аңа рәхәт. Шулай бит инде. Яратасың. Ләкин шушы мәче үлгән булса, аңа кагыласы килми.
Шулай бит. Үлгән мәчене яратып йөрмисең бит син бар. Йомшак бу дип, җанлы бу дип, шулай бит. Ул инде үлгән икәнен белгәч, сиңа шундук начару. Катып китә ул шулай бит анасың. Син аны перчаткалар киеп, аның белән җыклыйсың син үзең. Шулай бит исән чагында. Үлгәннән соң перчаткалар киеп, булай гына тотып, чыгарып ташлыйсың шулай бит. Кеше дә шулай. Менә кеше нинди матур, нинди рәхәт, кочаклашып утырасың. Үлгәннән соң җанына киләсе дә килми. Әтиң, әниң булып та әле. Әтиң, әниң булып та, ай вакытта мәйет юган вакытта кеше әйтә, юк, мин кагылмыйм аңа ди, әтисе әнисенә. Кагылмыйм ди. Менә сез югыз инде ди, анда тагын берәр кеше юсын инде аны ди. Син салкын, мәйет бит инде ул. Ә менә бу очракта гайбәт сөйләгән кеше шушы мәйтнең итен ашаган була ди. Кагылу гына түгел бу, шулай бит. Аның янында утыру гына түгел, кочаклау гына түгел, шушының итен ашау белән бер ди. Менә шуңа күрә шундый пычрак бер гынах булу санала икән ул гайбәт сөйләү. Әнә шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Инна димаакум ва амвалакум ва а'радакум харамун алейкум, ка хурмати яумикум хаза ва шахрикум хаза фи баладикум хаза, ала хал баллагту." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Сезнең каныгыз, малыгыз һәм намусыгыз бер-берегезгә харам ди." Каныгыз харам нәрсә бу? Димәк, бер-береңне үтергә ярамый. Малың харам, димәк, бер-береңнең малын урларга, үзләштерергә харам юл белән ярамый. Һәм намус, кешенең намусына кагылырга ярамый. Честь. Аның турында начар сөйләү, гайбәт тарату, яла ягу, я булмаса аның намусын төшерә торган берәр нәрсә эшләү, бу шулай ук харам ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям ике кабер яныннан үтеп барганда, нәрсә ди? Бу кабердә яткан кешеләрнең газапланганнарын ишетә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям кабердә газапланган кешеләрнең тавышын ишетә торган булган. Башка кешеләр ишетми. Җиннәр ишетми, хайваннар ишетә. Хайваннар ишетә шушы кабердә газапланган кешенең тавышларын һәм ишетә торган була Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Һәм алар янына китеп барганда әйтә: "Бу ике кеше ди, зур гынах өчен газапланмыйлар ди." Икенче бер хадистә әйтәләр, зур гынах өчен газапланалар ди. Ике төрле риваят килә. Инде гынах өчен газапланалар. Беренчесе ди: "Әмма ахадухума факана ямши бин намима." Берсе сүз йөртә иде ди. Сүз йөртә. Бар гайбәт, бар сүз йөртү. Булар икесе икәйбер. Икесе дә гайбәт алар. Гайбәткә керә, тулаем алганда. Гайбәт ул кеше турында сөйләшеп утыру. Менә фәлән кеше машина алган, өйләнгән, кияүгә чыккан, тегеләй булай. Гайбәт монсы. Ә менә аңа зыян китерергә теләп әйтелгән сүз, монсы сүз йөртү була. Махсус әйтәсең. Теге кешегә зыян китерер өчен. Ә син ишеттеңме соң әле менә? Теге булай әйткән, тегеләй әйткән. Аның дәрәҗәсен төшерер өчен, яки кешеләр белән арасын бозыр өчен әйткән сүз, монсы була ан-намим, сүз йөртү. Менә берсе дә газаплана шуның өчен ди кабердә, икенчесе газаплана хаҗәтләрен үтәгәч юмый ди. Истинҗа кылмый ди. Туалетта бетигенде бәдәрәт. Истинҗа кылмый, шулай бит. Менә бу кабер газабы шуның өчен була. Димәк, кабердә гайбәт өчен аерым бер газап бар икән, мөхтәрәм кардәшләр. Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям бер вагаз сөйләгән вакытта кычкырып вагаз сөйли. Хәтта карт хатын-кызлар да ишетәләр ди. Кулаклары начар ишеткән хатын-кызлар ишетәләр ди. Шулай бит инде. Нәрсә дип сөйли? Я ма'шара ман аслама билисаниhi ва лам юфд al-иману ila qalbihi. И җәмәгать ди, кешеләр. Кемнең ди, нинди җәмәгать бу? Сез ди телегез белән ислам кабул иттегез, йөрәгегезгә иман кирмәгән әле ди. Ягъни мин мөселман дип әйтеп йөриләр, ә йөрәкләрендә иман юк ди. Нинди кешеләр соң алар? لا تؤذوا المسلمين ولا تغيروهم ولا تتبعوا عوراتهم. Мөселманнарга зыян китермәгез. Аларның гаипләрен эзләмәгез. Аларның дәрәҗәләрен төшермәгез ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Чөнки әгәр дә сез бер кардәшегезнең кимчелеген эзләсәгез, Аллаһы Тәгалә сезнең кимчелегегезне эзли башлый ди. Һәм идә утырган килеш ул сезне оятка калдырачак ди. Игездә утырган килеш беркем күрмәсә дә, кеше битендә иендә
Кеше күрмәгәндә теләсәң нәрсә эшли. Кайбер кеше мәсәлән өендә сүгенә, яки башка гөнаһлар кыла өй эчендә. Башка кеше күрмәгәндә без бит барбер тышка чыкканда бераз үзебезне икенче төрле тотабыз. Тәртиплерәк тотабыз дип әйтик, дөресрәк тотабыз. Менә хәтта өеңдә беркем күрмәгәндә дә Аллаһ Тәгалә сине уятка калдырачак ди. Әгәр дә син башка кешеләрнең гаепләрен эзләсәң ди. Гайбәт сөйләү, сүз йөртү бу башка кешеләрнең гаебен эзләү. Ул шуңа тиң. Чөнки нәрсәгә сөйлисең син аның турында? Син аның гаебен табып, эзләп, башкаларга моны таратырга телисең. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, күргәнебезчә, гайбәт сөйләү бу мәйет ите ашаган кебек бер пычрак эш ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Аллаһ Тәгалә әйтә дөресрәге. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, димәк, кеше гайбәт сөйләгән өчен кабердә газаплана. Ул гына түгел, үзенең дә аның гаепләрен табып сөйләячәкләр ди. Шуңа күрә бу безгә берничек тә файда бирә торган әйбер түгел. Менә шушыннан саклана күрсәк иде, мөхтәрәм кардәшләр, үзебез дә һәм якын туганнарыбыз, кардәшләребез дә. Иншаллаһ русчада сөйләп китербез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим про гайбат, про сплетни. Дело в том, что сейчас, когда люди собираются, они начинают кого-то обсуждать или про кого-то что-то говорить. По исламу это считается грехом, причем большим грехом. Это не маленький грех, который прощается само по себе. Это большой грех. И этот грех, он не прощается даже путем покаяния. Не прощается. Почему? Потому что этот грех связан с человеком, с правами человека. И недостаточно просто ночью встать и покаяться от чистого сердца. Ты должен еще пойти и перед этим человеком извиниться. Когда, например, ты ударил человека или украл у него что-то, этот грех, он простится только после того, как ты возьмешь прощение, попросишь прощения у этого человека, кого ты обидел. Гайбат относится к таким грехам. То есть ты должен пойти к человеку и сказать: прости, что я про тебя там так говорил и так далее. Поэтому это не маленький грех, но многие считают его маленьким, незначительным. До такой степени, что люди уже давно не придают этому значения, даже мусульмане. И начинают обсуждать друг друга. Особенно недостатки друг друга начинают обсуждать. А это, дорогие друзья, как раз и называется гайбат. Однажды пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, будучи со своими сподвижниками, обратил внимание, чтобы люди не говорили гайбат. Люди сказали: «О Расуль Аллах, мы ведь говорим только то, что есть в человеке. То есть мы говорим правду о нем». Тогда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: если вы говорите то, что в нем есть, это гайбат, сплетни. А если вы говорите то, что в нем нет, то это бухтан. Это уже ложь. Это хуже даже. А люди-то думают, что? Что если ты сочиняешь, неправду говоришь про человека, то это сплетни. Нет. Это уже называется бухтан. Это сплетни вместе с ложью. Ты уже еще больше грех делаешь. Вот поэтому, дорогие друзья, говорить о человеке то, что ему не нравится, это считается сплетнями. А как узнать, что нравится человеку, что не нравится? Поставь себя на его место. И все. Тебе бы понравилось, если о тебе будут говорить вот эти вещи. Если тебе это не нравится, все, тогда не говори. Тогда все, молчи. Вот это хороший критерий. Поставить себя на чье-то место. Иногда нам кажется, что мы можем говорить плохо даже о плохих людях. То есть, как будто это уже даже нормально, это не грех. Дело в том, что если от человека идет общественный вред, то мы можем говорить о нем плохо, чтобы предупредить других. Например, иногда присылают фотографии.
говорят, это вот вор, ворует в мечетях, мошенник, берет деньги, не возвращает. Это гайбат. Но это разрешено. Для чего? Для того, чтобы предупредить кого-то от общественного вреда. Или, например, был такой случай, девушку одну распространяли. Это, говорит, девушка выходит замуж, берет махр и исчезает. Просто не живет с мужем. Просто исчезает. Когда ее берут замуж, махр же дают, да, она берет махр, ни развод не берет, ничего, просто пропадает потом. Потом выходит за другого человека замуж. Этот никак он вообще не действительный. Она просто берет махр, может там пожить пару дней, опять исчезает. Это уже не гайбат. Почему? Потому что общественный вред есть от такого человека. Но иногда человек, например, сделал что-то плохое, потом покаялся, изменился. Но все равно же люди знают, что он плохой, был когда-то. Поэтому, если об этом человеке говорить плохо, то это уже гайбат. Это тоже считается грехом. Был такой случай. Одного сподвижника по имени Мариза забили камнями за зина. Он оступился, сделал грех, побили камнями. Дело в том, что тогда сподвижники, которые совершали грех, они приходили к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, и в этом признавались. В частности, в зина. Говорю, я совершил зина. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, не хотел их убивать. Поэтому, когда человек приходит и признается в зина, его 3 раза отправляют обратно. Его говорят, иди отсюда. Да, совершил, забудь, иди отсюда. Потом он приходит во 2-й раз. Потому что от тяжести греха он хочет получить наказание. Ему говорят, иди отсюда. Мы не будем тебя наказывать. Поэтому ему отказывают 3 раза. Если он и потом придет, только тогда его наказывают. Сахабы приходили. Одна женщина была, она тоже приходила. Когда она сказала, я совершила зина, ей сказали, иди, не приходи. Она сказала, я забеременела от этого зина. Ладно, сначала роди. Она родила, ребенка принесла. Ей сказали, иди накорми этого ребенка сначала. Потом она кормила грудью и опять пришла. То есть, насколько было искреннее покаяние этих людей, что они хотели, сами рвались к наказанию. Один раз пришел, вроде бы я признался уже, тебе сказали, иди отсюда, он сказал, альхамдулилля, да, я признался, и никакого наказания нет, все, я спокоен. Но это не давало им покоя, понимаете? Насколько было искренне их покаяние. И поэтому, когда их забили камнями, они ушли прощенными. И вот, когда забили камнями Маризу, радийаллаху анху, 2 сподвижника были рядом, они сказали, его забили как собаку. Они решили это обсудить. Вот он грех сделал, алейкум салям. Вот он грех сделал, его забили как собаку. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, это слышал. И вот однажды они дальше шли вместе, увидели тушу, мертвечину. Вот там рядом лежал на дороге. Какой-то там труп лежал, какого-то животного. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, «Инхаша минха, ешьте это». Этим сподвижникам сказал. Они сказали, о, Расуль Аллах, как мы можем есть мертвечину? Это же гниль, труп. Это нельзя, это харам. Потому что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, если сказал, делайте. Приказал, значит, надо делать. Все понимают, это не шутка. И поэтому, когда сказали ешьте, они удивились, как мы будем это есть, если это мертвечина, если это гной, труп. Тогда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, то, что вы сказали про своего брата, то, что его забили камнями как собаку, это хуже, говорит, чем есть вот эту мертвечину, этот труп. Поэтому, дорогие друзья, даже когда мы говорим про человека, совершивший грех, так скажем, да, покаялся, это тоже считается большим грехом. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, нас предупреждал о таких вещах. В другом хадисе пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, если, говорит, на честь вашего брата кто-то покушается, и вы его не будете защищать,
то Аллах Тааля вас тоже не будет защищать. То есть, понимаете, не вы покушаетесь на честь своего брата, а кто-то покушается на честь вашего брата, а вы бездействуете. Например, кто-то говорит гайбат при вас о ком-то. Вы являетесь соучастником. Если слушаете это, если не вмешиваетесь и не говорите «не надо, не говори, это неправда», да, то в этом случае Аллах Тааля не поможет и вам, когда вас будут также обсуждать или поручить. А если вы защитите честь своего брата, вмешаетесь, тогда, говорит, и Аллах вам поможет. То есть мало того, что мы не должны кого-то обсуждать, плохие стороны чьи-то, мы еще должны запрещать это, препятствовать этому, если кто-то это делает. Если, например, кто-то решил вам гайбат рассказать, пришел, сел, есть такие люди, у меня тоже в окружении есть, были точнее такие люди, которые хлебом не корми, дай только вот гайбат рассказать. Их встречаешь, это как будто ты включил там, по НТВ же бывали эти слухи там, да, всякие, как будто ты вот этот канал включил, все, у него начинается уже, а ты слышал от этого, вот это. Вот как это прекратить? Ну, ты ему говоришь. Если он не прекращает, просто уходишь. Потому что слушать это тоже грех. Слушать такие вещи тоже грех. Также, дорогие друзья, Пророк саллаллаху алейхи сказал, если, говорит, вы совершили перед братом какой-то грех, ну, честь задели его, или имущественный грех какой-то, что-то отняли или не дали, да, не вернули там что-то, или положенное не дали, то Пророк саллаллаху алейхи говорит, решите, говорит, эту проблему сейчас, в этом мире. Иначе это останется на тот день, где не будет ни динаров, ни дирхамов, то есть на судный день. Когда люди перейдут сират, если они перейдут этот сират, да, то люди, мусульмане, между собой начинают расплачиваться за грехи, которые они делали друг перед другом. У кого-то есть долги невозвращенные, у кого-то есть вот задетая честь, у кого-то есть имущественный какой-то вопрос, да. Вот эти вещи они между собой потом будут решать. И вы представляете, дорогие друзья, в мечеть часто обращаются ребята из Средней Азии и говорят, такой-то вот мусульманин ходит там в вашу мечеть, и он нас кинул на деньги. Поговорите, пожалуйста, с ним. Часто это происходит тоже. Или вот должен денег, не возвращает. Поговорите с ним, пожалуйста. Это между мусульманами сейчас есть, и это считается абсолютно нормальной вещью. Люди даже не задумываются решить эти проблемы быстро в этой жизни. А мы же не вечные, можем в любой момент умереть. Как ты потом будешь возвращать? Как тебе будут возвращать? Это же все потом останется на судный день. И вот поэтому Пророк саллаллаху алейхи сказал, такие вещи, говорит, они остаются на судный день. И что там? И люди будут расплачиваться савабами, хорошими своими делами. Поэтому, когда про имама Шафи'i говорили плохие вещи, там не только гайбат, а выдумывали уже, плохие вещи говорили, и он знал, кто это говорил, ему сказали, кто это говорил, он отправил ему подарок. Он корзину с фруктами отправил. И тот человек пришел к имаму Шафи'i и говорит, зачем, говорит, ты мне отправил этот подарок? Ты знаешь, говорит, что я про тебя плохие вещи рассказываю? Тогда люди были, даже плохие люди были честными тогда. Они сами приходили, признавались в этом, да? И говорили, почему ты мне подарок отправляешь? Ведь я про тебя плохо рассказываю, я тебя не люблю, как бы, да? На что имам Шафи'i сказал, ты, говорит, очень смелый и богатый человек. Говоря обо мне плохо, ты отдаешь мне свой саваб. Ты очень щедрый человек. Поэтому я хочу тебя отблагодарить. Я хочу тебя отблагодарить таким способом. И поэтому, дорогие друзья, если о вас говорят плохо, вы это никак не можете прекратить, вы считайте савабы. Улыбайтесь про себя и считайте савабы. Вот и те люди, которые про вас плохо говорят, они решили свои савабы отдать вам таким образом. А саваб – это наилучшее богатство.
это лучше денег, потому что благодаря савабам ты войдешь в рай. Однажды Муса, алейхиссалям, сказал Аллаху: «О Аллах, сделай так, чтобы обо мне плохо не говорили». Потому что никому не нравится, когда о нем плохо говорят. А всех о нас плохо говорят. И обо мне тоже. Да? О любом из нас плохо говорят. Где-то в кругах. Кто-то просто вы либо слышали об этом, либо не слышали. Я точно знаю, что плохо говорят. Не все. Какие-то люди точно знаю, потому что это про всех плохо говорят. Нет такого, чтобы про кого-то говорили только хорошее. И вот Муса, алейхиссалям, сказал: я, говорит, не хочу, чтобы обо мне плохо говорили. Сделай, говорит, так. И Аллах Тааля сказал: я, говорит, даже себе такого не сделал. Аллах Тааля говорит: я даже себе такого не сделал. Почему? Потому что про Аллаха тоже плохо говорят. Говорят, что его нет, что он это не создал, что он не создатель, например, да? Что у него есть дети, что он несправедливый, что он злой. Это говорят про Бога на каждом шагу. Поэтому даже, говорит, Аллах говорит, даже для себя, говорит, я этого не сделал. И поэтому о пророках, о всех людях будут плохо говорить. Но знайте, что за это мы получаем саваб, если о нас плохо говорят. Но если где-то что-то говорит, и мы можем это прекратить, кого-то сказать, не делай так, то мы должны это сделать. И никогда не забывайте. Если при вас кого-то обсуждает кто-то, да, не думай, что это твой друг. Потому что при другом человеке он будет тебя обсуждать. Самый хороший друг – это тот, кто молчит с тобой. Это хороший друг. Почему? Потому что, значит, он и про тебя тоже молчит, и про других он тоже молчит. Это хороший друг. А еще лучше, если у него вообще нет языка. Чтобы вообще уже не было такой опасности, да? Поэтому, если ваш друг очень болтлив, то не думайте, что это хороший друг и хороший собеседник. То вполне возможно, что он болтлив и с другими людьми, и про вас также может говорить. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.